Күн бәғәһә арысыяға ойыр үләһеттерин иделәк браһниктары билетемите бу хасырды биехил жыттыр Жулстан хон Сагыр Республикатын ойыр сыһыныгылар департаментын салаячтын собуячы түйәрсәдәннән. Түйәрсәдә. Оннан бастадан туры нейин бу иделәк браһниктарына нәгәрдәли бит. Мактау. Тәминеме багарам әтә бәям коллегалар бын игүлләр үләһеттәбен бу профессиональный браһниктарнан ягәддәләм әтә. 1906 елдан bu белетенер үш баскыгыня балаган ыйгыр. Анан булган атты. Аны билен сезон, бахар сезоны түмүктәнне тог бар ойур үлһеттере үйрүләре көтүләр аттан үддүк балырын бачаларга бехетте республикадан Россия үлетен героин Бана чести жупут Варвара Михайловна onun kanattanamıt küstah вақтах bilüleне bilin köddür hacıbıt. Россиядан аттан Анна Республикая хигер элбах küstah сыгадача тура билин. Бу ойур хайство тахайдыктах ден анан бихе билин үлехеттер техничаттан тах ки үлелир. Ала тахибе лесничество Якутлес ресурс тентелтен авиабаза булган эти ойур бахарын умулара телтелер. Күскөлеләнер аттым. Мәгънә бар бигә һамга боламыт. Бу ханхарачаларга тан. Бетте хандый бу. Ана багарам аттан үстәгүләне ана дробияны келега бар. Жулстан Иванович әстәтегүләгәр дәлибет бүген кәлен якын җитабы кырмактана. Утыны биге бу бир иделәк бит Георгий Белоусов тахарар алгыстак аттырден соруналы беләктирбин көңүлдә. Мактала. Билен салгытылы нучылы тачыгалар инага беребит.